Сабыйларның күптән көткән бәхетле көне җитте. Бик тиздән мәктәпкә барасы. Шул исәптән азнакай балаларына беренче портфельләр дә тапшырылды. Әлеге бәйрәм мизгелләре белән Инҗи Галәветдинова бүлешә. Шулай ук мәктәп темасын дәвам итеп, райондагы яңа уку елына әзерлек белән дә таныштырып китәбез. Август ахырында көз үз биләмәләренә аяк баса. Бу чорда алма бәйрәме үткәрелә. Авылларда кызу урак ысты бара. Бу вакыйгалар турында маяк битләрендә укып белә аласыз. Самокатта булсаң да, онытма, син җәяүле, дип искәртә ЮХИДИ хезмәткәрләре. Азнакайлар колагына. Пенсия фонды хәбәр иткәнчә, электрон элемтә документлар алмашы өчен бик уңайлы. Атна вакыйгаларының төп темасы махсус хәрби операция барышында Россия герой исеменә лаек булган татарлар турында. Моның хакта Илгизәр Вахитов мәкаләсендә. Көн үзәгендә мәшгульлек. Бүген эш табу проблемасы бармы? Туган җир рубрикасында эшне оештыра белгән фермерлар хакында, ырлык һәм бәяләр турында һәм сыерга ни кирәклеге турында белә аласыз. Нинди машина ташландык санала? Автоледи исеменә кем лаек? Нигә прививканы ярты ел сайын ясатырга? Булар барысы да җәмгыять рубрикасында. Казанда 30 ел дәвамында татарларны берләштергән Бөтендөнья татар конгрессының 8нче кырылтаенда азнакайлар да катнашты. Үзләренең фикерләре белән маяк битләрендә бүлешәләр. Менә 2нче ел рәттән Әгерҗе авылында якшәмбе мәктәбе эшләп килә. Яшь буыны тәрбияләүдә бу ничек ярдәм итә? Моның турында Альбина Сафиуллина хәбәр итә. Фемид рубрикасында Россия Федерация Судьялар Советының суд системасы ветеранын Мисфира Абдрашитованы мактау билгесенә лаек булуы белән кутладылар. Шулай ук әлеге рубрикада суд залыннан материаллар белән дә танышып китә аласыз. Кирәк булмаган әманәт нәрсә ул? Хикәянең дәвамы. Гөмбә чоры башлана. Аны җыйганда сак булыгыз. Ел сайын яңа бал сезоны башлану белән сыйфатлы, тәмле балны ничек сайларга? Бүгенге яшьләрнең аралашу теле нинди? Бу сорауларга бары тик Маякның 19 августта чыккан җомга санынан гына укып белә аласыз. Шулай ук аш-су рубрикасында сезонлы яшелчәләрдән тиз һәм тәмле рецептлар, атна телепрограммасы, кызыклы сканворд, кайнар котлаулар, көн сынамышлары, киңәшләр, файдалы реклама, буларның барысы белән дә Маякның яңа чыккан санынан гына белеп була. Кадерле райондашлар, 2023 елның 1нче яртыеллыгына Маяк газетасына альтернатив алымында редакциядә алдан язылу башланды. Әлегә ул түбән бәядән, әмма 1 сентябрьдән кыйммәтләнә. Шуңа да хөрмәтле райондашларыбыз, бердән-бер район газетасына язылып калырга ашыгыз. Рәхим итегез. Маяк газетасына альтернатив язылу редакциянең реклама бүлегендә башкарыла.